Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Тәкъдиргә иман тапшыруын дәвам итәбез һәм бүген бик кызыклы темага сөйләшеп үтәрбез. Мин, ягъни кеше, үз язмышымның тотыгымы. Узган чыгарылышларда без сезнең белән алма мисалында белем төшенчәсен карап киттек. Һәм безнең язмыш, ягъни тәкъдир, Аллаһ Тәгаләнең шиксез белеменә, кодрәтенә нигезләнүен ачыкладык. Аларны нинди дә булса дөнья күләм күзаллаулар һәм үрнәкләр дип аңларга һич ярамый. Башкача әйткәндә, кодрәтле Аллаһ Тәгалә безне сыный һәм яхшыны яки начарны сайларга мөмкинлек бирә, үзебезне ничек тотуыбыз һәм нәрсә эшләүебез турында белеп, безнең язмышны алдан билгеләп куя дип әйттек. Моны тагын да яхшырак аңлар өчен, әйдәгез бер мисал карап үтик. Без биек калкулыкка мендек ди. Аста тимер юл уза. Күз алдына китерик. Биеклектә булу сәбәпле сез яхшы күренешкә ия һәм ике якка да еракка сузылган тимер юлны күрә аласыз. Әйтик, ике поездның бер үк юлда бер-берсенә каршы зур тизлек белән килгәнен күрдегез ди. Моны күргәч, бу ике поезд 1 минуттан яки ничәдер секундтан бәрелешәчәк дигән телефонда хат яздыгыз. Һәм мөгаен 1 минуттан инде шушы ике әйбернең бәрелешенә шаһит булырсыз. Сез үз хәбәрегезне һәм хәтта төшерергә бәлки өлгергән видеоны да һәлакәт сәбәпләрен тикшерүче белгечләргә күрсәтерсез. Ә хәзер бәрелештә менә сезне гаепләү гадел булыр иде дип уйлыйсызмы? Әгәр дә алар бу турыда сез дәфтәргә язганга, телефонга язганга гына бәрелештеләр дип сезне гаепләсәләр, сез әлбәттә инде мондый хәбәр язганга яки видео төшергәнгә генә бәрелеш булган дип әйтә алмыйсыз. Әллә аласызмы? Әлбәттә юк. Чөнки сез моны күргәннәргә таянып кына яздыгыз. Ягъни сезнең белемегез һәм карашларыгыз реаль мәгълүматкә нигезләнгән була. Бәрелеш турында яздыгыз, чөнки аның котылгысызлыгын чын барлыкта күрдегез. Ул сез язганга түгел һәм бер кашанда алай була алмый да. Киресенчә, без биеклеккә менеп, яхшы гына күрү урынын карап, бу хәлне объектив бәяли алабыз. Әлестәүенә сезнең бу язуыгыз фараз гына. Әгәр дә барысы да сезнең хәбәр аркасында гына булган дип әйтсәгез, бу чиракта поездлар бәрелешмәскә тиеш дигән язу җитә. Һәм ниндидер мөгъҗиза белән юлда калган һәм капма каршы бер-берсенә зур тизлек белән очрашкан поездлар бәрелештән котылырга тиеш иде. Әгәр булар барысы да шулай икән, дөньяда бер кашанда юл һәлакәтләре булмас. Каядыр язу җитә һәм алар тукталар. Камин акыллы һәр кеше поездлар бәрелеше видео төшерү аркасында гына булмаган дигән нәтиҗә ясый алачак. Һәм киресенчә, сез бу видеоны бәрелешнең котылгысызлыгын күргәнгә төшердегез. Башкача әйткәндә, сезнең күзаллаулар һәм белемнәр сез алган реаль мәгълүматкә һәм чын барлыкны бәяләүгә нигезләнгән. Димәк, бу язма әлеге һәлакәтнең чын гаеплеләрен азат итми, киресенчә, аларның хаталарын раслау булып тора. Әйдәгез, хәзер тәкъдир белән параллель алыйк. Аллаһ Тәгалә нәрсә эшләүебезне белә һәм нәкъ менә ул безгә тәкъдирне язганда. Ягъни шиксез белемгә ия булган Аллаһ Тәгалә безнең үзенчәлекләребезне белеп, нәрсә эшләячәгебезне тәкъдиргә яза. Башкача әйткәндә, без үз гамәлләребезне мәҗбүри түгел, ә аңлы рәвештә сайлап эшләйбез. Әйткәнебезчә, без китергән һәрбер мисал Аллаһ Тәгалә турында булсын. Аллаһ Тәгалә пак мондый мисаллардан без бары тик аңлар өчен генә китерәбез. Бүгенгә менә шулар. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.